җәйләр җитә, чәчәк гөлле җәйдән назлы язлары. Бийеп тора, җырлап тора безнең татар кызлары. Эх, татар кызлары, уңган чибәр үзләре. Тулган айдай балкып тора, һәр чак нурлы йөзләре. Язлар җиткәч кайта күлгә, аккошлар, кыр казлары. Аккош кебек зифа буйлы безнең татар кызлары. Кара дустым төнге күккә, балкый ай йолдызлары. Эшкә уңган, сүзгә тапкыр безнең татар кызлары. И туган тел, и матур.